Дуслар! Сәлам. Дуслар, бүген нәрсә ясавыбызны белер өчен минем табышмагыма җавап табырга тырышыгыз. Мәче башлы диләр аны. Мәче кебек мырламый. Кошлар затыннан булса да, былбыл булып җырламый. Я, дусларым, белдегезме инде? Мин беләм. Ул ябалак. Бүген без аны гуашь техникасында ясарбыз. Башладык. Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә помалалар, гади карандаш, гуашь буяулар, стакан белән су һәм ак кәгазь бите кирәк булачак. Иң элек гади карандаш алабыз һәм бер ботагы кырыйга чыгып торган агач рәсемен ясыйбыз. Аның өстенә ябалак утыртабыз. Ябалакның тәне овал формасында. Кошның канатларын ясыйбыз. Ике зур күзен билгелибез. Тымшыгын ясап куябыз. Һәм зур кашларын ясап бетерәбез. Агач ботагына кышыбыз тәпиләре белән тотынып тора. Шуңа күрә тәпиләрне дә ясап куябыз. Кечерәк ботаклар һәм яфраклар ясыйбыз. Көрән төстәге гуашь буяуны алып, агачны буяуга керешәбез. Охры төсен алып, нечкә помала белән агачның койрысын ясыйбыз. Куе зәңгәр төсне алып, ябалагыбыз артындагы фонны ясыйбыз. Ябалакны балалар бу очракта буямыйча калдырабыз. Рәсемнең аскы өлешенә күчәбез. Монда да без ботакларны һәм яфракларны буямыйча калдырабыз, ә фонны куе зәңгәр төскә буяуны дәвам иттерәбез. Дуслар, безнең фоныбыз һәм агачыбыз әзер. Ә ябалакны буяуга керешкәнче, әйдәгез әле бу кош турында кызыклы видео карап китик. Ак ябалак. Поляр яисә ак ябалак арктик кошларның иң зурысы һәм моторы. Аның авырлыгы 3 килограмм, гәүдә озынлыгы 70 сантиметр. Ана ябалаклар ата ябалаклардан зуррак. Ата ябалаклар аппак булса, ана ябалакларның тәннәрендә чуар каурыйлар да очрый. Бу кошның томшыгы кап-кара, күзләре сап-сары, ут кебек янып тора. Якут халкы ак ябалакны яратып ак әби дип атый. Каурыйлары һәм җылы мамыгы бу кошка иң коточкыч салкыннарда да туңмаска булыша. Үткен күзләре кырыс табигатьле Арктикада да азык табарга ярдәм итә. Безнең урманнарда яшәүче ябалаклардан аермалы буларак, ак ябалаклар ауга төнлә түгел, ә көндез чыга. Гадәттә лемминг һәм кыр тычканы кебек вак кимерүчеләр белән туклана. Шулай ук каз, көртлек, үрдәк аулый, бик яхшы итеп балык тота. Ә син беләсеңме, ак ябалакның тире астында бик калын май катламы бар. Шуңа күрә бу кош 40 көн буе ач тора ала. Ябалакның табигатьтә дошманнары да бар. Алар ак төлке һәм ак бүре. Шулай да бу йырткычлар бары тик авыру ябалакларга гына һөҗүм итә. Ә көчле кошка тими, аның очлы тырнакларыннан курка.
Ак ябалак бик тугры кыш. Ул гомерлеккә пар таба. Җәй башында ана ябалак йомырка сала. Йомыркаларның саны аның ашарына булмавыннан тора. Азыгы күп булса, ана ябалак хәтта 14 йомырка салырга мөмкин. Ә менә котышкыч салкын һәм аш елларда ябалак бер йомырка да салып тормый. Ябалак балаларының тәннәре йомыркадан чыкканда ук ак мамык белән капланган була. Күзләре күрми. 2 айдан нәни кышларның чын каурыйлары үсеп чыга. Алар әкренләп очарга өйрәнә башлый. Ак ябалак кыргый табигатьтә 10 ел, кешеләр карамагында 30 ел яши. Аны Арктикада очратырга мөмкин. Менә шундый зирәк һәм акыллы кыш икән ул ябалак. Ә без дәвам итәбез. Ябалакны буяуга керешәбез. Охры тесен алабыз һәм ябалакны буйый башлыйбыз. Игътибарлы булыгыз. Biz ябалакның кайбер урыннарын буямыйча калдырабыз. Сез дә безнең арттан кабатлагыз. Сары тесне алабыз һәм ябалакның янып торган күзләрен буйыбыз. Көрән тесне алып, ябалакның канатларын һәм кашларын буйыбыз. Шул ук көрән тес белән ябалакның тәпиләрен дә буяп бетерәбез. Кышның томшыгын ясыйбыз. Кара тесне алабыз. Ябалакның күз караларын буяйбыз. Нечкә помала белән ябалакның күзләрен әйләндереп чыгабыз. Кара тес белән ябалакның контурын да ясап чыгабыз. Ябалакның томшыгын буйыбыз. Бер өлешен буямыйча калдырабыз. Ул аның нур төшкән өлеше булачак. Көрән тесне алабыз һәм ябалакның каурыларын ясыйбыз. Алар искә таба карап торган ярым әйләнәләр формасында. Агачның яфракларын буйыбыз. Алар яшел төстә. Сары тесне алабыз һәм яфракларга, ботакларга төшкән ай нурын ясыйбыз. Булай иткәндә безнең рәсемебез ерактан күренеп, балкып торачак. Ак төс белән дә кушып җибәрәбез. Дуслар, менә шундый матур төнге ябалак рәсеме килеп чыкты. Ул ерактан балкып, күренеп торадыр сыман.